театрының отказанган артисты Данир Сабиров та кушыла, һәм ул бүген бездә кунакта. Данир, сәнсез. Хәерле көннәр. Данир, менә белгәнебезчә, сезнең кечкенә чакта географиягыз бик киң булган, яшәү географиягыз. Аның каравы, сез үзегезне татар дип танып, татар милләте өчен горурланып яшисез менә бүгенге көндә. Менә кичә Илдар абый да шалтыраткач тапшыруга чакырганда әйттем инде мин. Илдар абый әйтәм, үзбәк малае булсам да татар дип йөрим инде үземне дип. Чөнки татар мөхитендә үскән, Татарстанда туган, әтием үзбәк минем. Ши үзбәк дип әйтим. Әни татар, танышканнар алар Коми Республикасының Ухта шәһәрендә. Ләкин мин туганмын, әнинең туган ягы Азнакайда. Әни үзе тумышы белән Үшәле авылы, Азнакай районының инде. Күченеп киткәннәр Сәпәйгә. Анда тарих инде теге әби минем, әнинең әнисе Бакалыдан Крешин. В общем, әйтәм, мин туганчы бута бетергәннәр бөтенесе. Син татар икән инде. Син татар. Бута бетергәннәр барысында, ләкин мин анда концертларында тамашачыларыма әйтәм, мин Азнакайда туган, үскән дип инде. Ну, алай да кайбер тамашачылар концертацияга киләләр дә, "Әнәкәш, сез Үзбәкстаннан кайчан кайттыгыз?" Әйтәм, Үзбәкстаннан кайтырга мин анда бармаган да әле. Әле китмәгән. Шулайрак. Шактый кызык тарих. Ләкин бит инде менә Данир барыбер үзегез әйтеп торасыз бит инде менә Азнакай ул татарның бәгыре, аны чатыр тавыгына да ни тора. Ул милли моңнар, милли аһәң, милли җирлек, Республикабызның иң бөек ноктасы дип инде. Бөтенесе дә менә татарлыкка җәлеп итеп тора кебек. Без искә төштәл бу менә сүзләрне ишеткәч, бер абзый Дамир абый бар инде, Дамир Рашатович. Ул әйтә, без Азнакайлар мактанчык халык. Әйе, мактанчык. Чөнки мактанырлыгыбыз бар дия торган иде шуңа. Бу Шатыртау инде кем килсә дә Азнакайыбызның күрке булып тора инде шушы иң беренче Шатыртау. Димәк, Данир, сез балаларыгызны да милли җанлы итеп тәрбиялисез бүгенге көндә. Тәрбиялим генә түгел, аны таләп итәргә кирәк. Таләп итәргә. Шуңа күрә безнең гаиләдә әгәр дә инде менә каршыгызда утырган үзбәк малае булмаса, алар татарча сөйләшмәс иде. Чөнки хатын барыбер күбрәк русча сөйләшә һәм ул ничектер миңа китердә куйды. Менә мин мәктәпкә йөртәм, аппарам, сөйләшәм. Ә син менә бездә дә әти, ну шуннан да әтисе, хатыным үзе дә шулай. Әтисе белән гел татарча сөйләшә. Әтисе белән шулай куйган үзен. Шуңа күрә ачуланма, бездә менә шулай дәвам иткән. Теге әтинең сүзе иде. Бусаган атлап керәсең өйгә, татарча сөйләшәбез дип инде. Һәм мин дә балалардан шуны таләп итә башладым. Милләт сакланып калсын өчен әлбәттә инде җитәкчеләрдән дә тора, хөкүмәттән дә тора, менә мультфильмнарны күбрәк эшләргә татарча. Чөнки менә хәзерге заманча мультфильм мин күрсәтәм, мин нинди мультфильмнарның тәрҗемәләре бар. Кызым белән шуларны карыйбыз дип инде. Дониясы инде, "Әти, нигә менә бөтен кызны иске мультфильмнар гына татарча, нигә яңалары юк?" Дигән. Булар, иң беренче туган телне белергә кирәк дип. Шуңа күрә шул ук бер стәл артында утырабыз, әниләр белән русча сөйләшеп утыралар, миңа, "Әти, татарчага күчеп китәләр." Теге мин татарча сөйләшүен теләсәләр әти-әниләр русча сөйләгәнен аңламасыннар. Әйе, нәкъ шулай. Укытучы Илсара Пайлдусовна әйткән сүзләр инде бу сәхнә теленнән. Тел өчен көрәшергә кирәк түгел, тел өчен сөйләшергә кирәк. Менә шунда сакланып кала инде. Менә бу бик күркәм таләп, һәм сез аны үтәп киләсез. Галкин тапшыруында иң беренче "Здравствуйте" дип түгел, татарча матур итеп сәлам биргәч, минем Данирга хөрмәтем бермә-бер артып китте. Үсеп китте. Һәм күп милләттәшләребезнең шулардыр дип уйлыйм. Мультфильмнар дигәннән үзеңне җәлеп итәләрме соң тавышландырырга менә мультфильмнарны артист буларак? Әгәр дә мине чакырсалар, тәрҗемә мин каршы түгел. Милләткә килгәндә, телгә килгәндә мин каршы түгел. Анда әйберләргә һәм менә Рөстәм абый Сарбаров шөгыльләнә бит инде бу әйбер белән. Карыйм, ну, ни, мин теге әйбәт диярем, начар демәсем, минем танышлар тәрҗемә иткән, ну, теге әлбәттә теге мультфильмнарның бит теге законнар буенча теге яңа мультфильмнарны авыр әле теге законлаштырырга тәрҗемә итәргә шушы проблемасы бар. Ләкин теге мин белгән, менә Маша Медведьне ниһаят итәләр, карыйсың, ну, рәхәтләнеп карарлык һәм бала татарча карарлык һәм сөйләшерлек. Ничек булса да тырышырга кирәк, шушыны саклап калырга. Чөнки балалар һаман кими бара. Менә турысын әйтәм, әниемнең сеңлесенең гаиләсендә дә, белмим, әтисе-әнисе шакылтап татарча сөйләшә.
Балар русча сөйләшәйін, бір-бір біле сөйләшәләр. Әті янесі бір рус сөзі қыстырмыш, тегісі русча сөйләшә, русча паранға мәне. Аңлыйын ул сөйләшмей. Бәлки менә бу русча мультфильмнар карап үскәнгә дә шулай була торгандыр, әйме? Ләкин әлбәттә тәрбия гаиләдән башлана. Гаиләдән Һәр кем башлана. сезнең кебек булса, Гаиләдән башлана. Шуңа теге без мин инде аптыраганнан уеннардан әйтәм инде. Әйдәм мин әйтәм. Уен шундый уйныйбыз. Туп белән, мәсәлән, мин ыргытам, картошка дип сиңа. Син тәрҗемәсен әйтергә тиеш. Бәрәңге дип, анда мәсәлән, сикла. Тагын бер кызык уен, әйме? Шигендер дип. Кыз Дания белән Мәрьям икесе уйныйлар инде. Әле мин алар иң куркыныч сүзләр, мин аларны шаяртып Даша белән Маша дия башлыйм әле теге. Сез әйтәм Дания белән Мәрьям түгел, Даша белән Маша. Дим, ачуланмагыз дим. Белмисез үзебезнең. Алар инде үзара көрәшә башлыйлар инде. Хәзер берсендә Дания уйныйлар шушы уенда, Дания килде. Әти, памперс ничек була татарча? Дим, памперс дип ыргытмакчы инде. Мин әйттем инде шулай ук дип. Также бит, шулай ук. Бутукта шулай ук. Памперсның тәрҗемәсе шулай дип белә теге. Татарча булган бит. Шулай ук. Әйе. Инде Даниршиннан да менә сез инде Татарстанга атказанган артистсыз, сез бик популяр кеше. Менә милләттәшләребезгә, безне караган татар халкына нәрсә әйтер идегез? Җан исәп алдыннан. Иң беренче инде телебездән оялмаска бер кайчанда. Чөнки андый кыенлыклар мин кичердем. Теге урыс телендә белергә кирәк әлбәттә. Мин инде теге татар мөхитендә үскәч, татар мәктәбендә укыгач, хәзер андый юк та бугай бит, ши татарча уку дип әйтәм инде. Безнең бит инде математикасында, геометриясында татарча укыдык. Әйе, рус телендә татарча укыдык дигәндәй. Берсен әйткән. Казанга килгәч, ой-ой кыены миңа белсәгез. Теге биюгә укырга кергәч мин хореография бүлегенә Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетының. Миңа теге дикий татарин дип эндәшәләр. Ана белән онны бутап сөйләшә идем инде кешкә. Шуңа күрә урыс телендә белергә кирәк, ләкин иң беренче күп телләр белү ул бик әйбәт. Иң беренче чиратта үз телебезне белергә кирәк. Һәм бу мин теге татарларга гына дәшәсем, бөтен милләт кешеләренә дә иң беренче ул үз милләтен белеп, үз милләте белән горурланырга тиеш дип саныйм. Бик зур рәхмәт, Данир, сезгә иҗади уңышлар. Үзбәкчә беләсезме дигән сорау? Үзбәкчә бераз гәперәмен. Бераз. Алар бик охшаш инде. Әтинең сөйләшкән ишетеп, ләкин теге ул бит менә кайда үсәсең, шул як якын инде сиңа. Үзбәкстанга инде теге Әле анда бармадым дидегез бит, бармагач ишеткән. 6 яшьтә бер булганым бар инде, менә хәтерләмим генә, чөнки анда инде үз гаилә ыгы-зыгылары булды. Ул якта теге әти татар хатынын алганга бик теге Низаклар булган инде, әйме? Килеп чыккан. Булгалаган икән, мин аны үскәч кенә белдем. Әти инде безнең бик үзенчәлекле кеше, сау булыгыз дигәндә китеп барган. Аның кара элемтәләре үзелмәгән. Юк, әле аралашабыз, Аллага шөкер. Иншалла. Данир, тамашачыларыбыз әлбәттә сезне сәхнәдә күрергә күнеккән. Инде бер җыр бүләк итүегезне дә түземсезлек белән көтә торганнардыр. Иҗади күчтәнеш. Әйе, иҗади күчтәнешегезне дә тәкъдим итегез. Салмак җыр миңа хас булмаган, ләкин мин шушы җырны җырларга булдым. Гадәттә бит өйрәнгәннәр минем теге җитез бии торган җырлар. Бу салмак кына барада бит әле мин җырга да йөрдем, җырларга өйрәнергә. Һәм уйламадым, ничектер, ни дисәң дә безнең халкыбыз, татар халкы ул яратайын шундый сагышлы җырлар, татар башкорт халкына гомумән сагышлы җырлар, теге күңелгә үтеп керә торган. Менә шундыйрак җыр өйрәнәсе килеп китеп, Instagram битемдә моның кадәр кызыксыну уяткан җыр булмаганы әлегә хәтле минем. 1000-нән артык комментарий, лайклар, менә шушы җырны җырларга булдым әле сезгә. Димәк, әйдәгез, бергәләп тыңлап китик әле. Данир Сабиров җырлый.